الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәмд-сәламебез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан саба шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, безнең иманыбыз бар, әлхәмдүлилләһ. Һәм иманның иң мөһим күренеше ул оялу сыйфаты. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хәдисендә шулай диде: оялу ди һәм иман бер-берсе белән бәйле. Берсе югалса, икенчесе дә юкка чыга. Әгәр дә кеше бер шундый начарлык кыла икән, беркемнән бер нәрсәдән оялмыйча, димәк, без әйтәбез, бу кешенең иманы юктыр. Бүтән бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай диде, иман ди 70 ничә өлештән булып тора ди. Һәм шуларның иң мөһиме ла илаһа иллаллаһ сүзе. Һәм шуларның иң кечкенәсе, иң түбәне кешеләрнең юлыннан бер комачаулый торган бер әйберне алып кую. Һәм аерым нәрсә диде? Вәл хаяу шуъбату минәл иман. Һәм оялу ди, ул иманның бер өлеше. Иманның бер өлеше. Аерым оялуны искә алды шул хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм бүтән бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә әйтә, дөреслектә ди һәрбер диннең үзенә хас булган сыйфаты, холкы бар ди. Һәрбер диннең үзенә хас булган. Һәм ислам диненең хас булган сыйфаты ул оялу сыйфаты диде. Бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай урамнан үтеп барганда караса, бер сәхабә үзенең энекәшен теге әрләп тора икән. Ни өчен әрли? Син оялчан ди. Бер нәрсә булдыра алмыйсың ди. Шул оялу өчен әрли икән моны. Шуны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ишетеп, Тукталып калды да, аны ди, әрләмә, оялу иманның бер күренеше. Туктатты шул сүздә, шул сәхабәне. Һәм галимнәр әйтәләр, шундый сүз бар, хәяун ул оялу дигән сүз гарәп телендә, хәяун. Һәм хәятун ул терелек дигән сүз. Галимнәр әйтәләр, шул терелек белән оялуның бер тамыры гарәп телендә. Һәм оялу ул йөрәкнең тереклеге. Әгәр дә кешенең оялу сыйфаты бетә икән, йөрәге үлә. Шул иман менә шуны белән бәйле икән. Бүтән бер сүзнең галиме, бүтән бер галимнең сүзе иман ул ялангач ди. Аның киеме тәкъвалык, Аллаһ Тәгаләдән курку. Аның матурлыгы оялу. Иманны күреп булмый. Болай теге, белмибез кешегә карыйбыз менә ул теге э, иманлы кеше юкмы? Тәкъвалыкны шулай бик күреп булмый. Ләкин оялу сыйфаты җәмәгать күп вакытта кешедә күренә. Үзен ничек тота, ничек сөйләшә, ничек теге әйткән сүзгә э, Э, җавап кайтара, оялу сыйфаты күренә кешедә. Шуңа күрә оялу ди ул иманның матурлыгы, зиннәтлеге. Һәм әгәр дә инде кеше җәмәгать менә шул сыйфатны э, югалтса, ул инде шул начарлыкларны кыла башлый. Ул безнең татар телендә яхшы шулай кереп калган, әгәр дә бер кеше начарлык эшләсә, әйтсә, без андый кешегә ничек әйтәбез? Оятсыз. Оятсыз, синең оятың юк дип әйтәбез. Бүтән телдә андый нәрсә юк. Менә татар телендә шул ислам дине белән бәйләп, шундый кешене оятсыз дип әйтәләр. Синең оятың юк дигән мәгънәдә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шуның турында нәрсә диде? Шул беренче пәйгамбәрләрдән безгә килеп җиткән сүзләрдән берсе ди, әгәр дә син оялмасаң, теләсәң нишлә. Кеше оялмаса, теләсә нишли. Беркемне уйламый, беркемне кайгыртмый, ничек үзенә ошый, ничек файдалы үзе өчен күрә, шулай гына эшли. Алдалый, урлый, анда комачаулый, сүгә кешеләрне, оялмый кеше. Һәм җәмәгать менә шул сыйфатны югалтмас өчен безгә инде кайбер нәрсәләрдән сакланырга кирәк. Беренче, кайчан безнең оялу сыйфаты югала, ул инде чит ирләр белән чит хатын-кызлар күп аралашу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әгәр дә чит ир белән чит хатын-кыз бергә калсалар, өченче, өченче, өченчесе шайтан булачак. Шуңа күрә әгәр дә без эштә каядыр, күршеләр белән каядыр, бүтән бер җирдә каядыр хатын-кызлар белән аралашабыз икән, аның чикләре булырга тиеш, җәмәгать. Менә кирәкле вакытта гына кирәкле сүзләрне генә әйтү. Әгәр дә кеше әйтә башласа, мин теге дус кына булып шул хатын-кызлар белән сөйләшәм, елмаяшам, матур сүзләр әйтәм. Ул минем танышым гына, без бергә бер класста укыган идек. Шулай кеше үзен тота башласа, менә бу оялу сыйфаты үзе сизмәгән хәлдә югалып бара кешенең. Менә шуңа күрә җәмәгать, инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, лә тәкрабу зина. Зина, зина эшенә, гөнаһына, зина гөнаһына якынлашмагыз. Шуңа күрә менә бу яктан игътибарлы булырга кирәк җәмәгать. Хатыннарыбыз белән, сеңелләребез белән, әниләребез белән, апаларыбыз белән аралашабыз, йомшак сүз әйтәбез, Яхшы холык күрсәтәбез, ләкин чит булган хатыннардан ераграк булабыз, җәмәгать. Аеруча бәлки бер теге катылык күрсәтеп сөйләшәбез. Шайтанга юл ачылмасын. Карале, бу нинди яхшы ир кеше икән. Кая, карале, бу нинди яхшы хатын-кыз икән. Минем хатыным начар икән, минем ирем начар икән дип, менә шундый фикерләргә юллар ачылмасын. Икенче зур юл җәмәгать кайчан оялу югала кешенең, ул гаурәт җирләрне сакламау. Менә Аллаһ Тәгалә безгә кушты, мусульманнарга, бигрәк тә инде хатын-кызларга гаурәт җирләрен каплау. Шул бердән-бер сыйфат ачык-ачыктан күренә торган кеше белән шул ук маймыл аермасы нәрсәдә? Ул инде менә шул киенү, кием кию. Хайваннар кими киемне. Ир, ха, шул ир, кеше генә кия киемне. Һәм әгәр дә кием әзәйгән саен, кешенең җәмәгать шул кешелек сыйфаты әзәеп бара. Гаурат җирләре ачылган саен күбрәк шул хайванлык сыйфатлары көчәеп бара. Менә ул якны игътибар итәргә кирәк. Ир кешеләргә дә үзләренең гаурәт җирләре бар, гаурәт җирләрен каплау, саклау һәм бигрәк тә хатын-кызларга. Әгәр дә инде хатын-кыз шул гаурәт җирләрен капламый икән, сакламый икән, ир кеше дә шулай, димәк, аның оялу сыйфаты югалып бара. Өченче нәрсә бар, җәмәгать, Өченче юл, кайчан оялу сыйфатыбыз югала, ул бүтән халыкларның гадәтләрен кабатлау. Менә кемдер кино карап утыра, сериаллар, төрле-төрле анда чит илдән килгән нәрсәләрне. Кемдер интернетта нәрсәдер күрә, кемдер анда тормышта нәрсәдер күрә һәм шуны карамый дин күзлегеннән. Менә дин ягыннан ничек микән бу? Карый карале, кеше шуны эшли икән, мин дә шуны кабатлыйм әле. Башта менә шул ук татуировкалар таралды. Аннары хатын-кызлар бер-берсенә карап тырнаклар буйый башладылар. Бөтенесе дингә каршы килә. Әгәр дә хатын-кыз тырнакны буйый икән, бер теге матурлык өчен, димәк, безнең китаплар буенча аның тәһарәте дөрес түгел. Тәһарәт ала да, тәһарәте дөрес түгел. Намаз укый да, намаз дөрес түгел, тәһарәтсез намазны укый. Ни өчен буйый? Ни өчен шундый зур иттереп теге үстереп куя тырнакларны? Чөнки бүтән кеше, бүтән кеше шуны эшли, бөтенесе шуны эшли. Мин дә ким калмыйм шул кешеләрдән. Миңа да кирәк шул әйбер. Шундый менә гадәтләрне кием ягыннан, шул бүтән нәрсәләрдән, ашау ягыннан без инде кабатлап барабыз. Һәм шуннан соң менә шул оялу сыйфаты да бездән чыгып китә җәмәгать. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакыт сәхабәләр янына чыгып шундый сүз әйтте. Эй сәхабәләр диде, сез Аллаһтан чын оялу белән оялып торыгыз. Шунда сәхабәләр инде аптырап әйттеләр, эй пәйгамбәребез, без оялабыз. Без оялып торабыз. Шунда пәйгамбәребез әйтте, алай түгел ди. Сез әйткәнчә түгел ди оялу. Ләкин ул оялу Аллаһ Тәгалә ничек була? Чын оялу булса, ул үзенең башын һәм башы эчендә булган нәрсәләрне саклап тору ди. Хәтта фикерләрне дә саклап тору. Нинди генә фикерләр башка килми уйлаганда. Хәтта шул фикерләрдән башны чистарту, әйе, фикер өчен сорау юк Аллаһ Тәгаләдән. Син ни өчен болай фикерләдең, син ни өчен моны э, шундый бер э, күз алдыңа китердең кирәкмәгән нәрсәне? Юк, Аллаһ Тәгалә аның өчен сорамаячак. Ләкин җәмәгать, әгәр дә фикер керә башлый икән, башыбызга тиздән телгә төшә, тиздән гамәлгә керә башлый. Шуңа күрә Аллаһ э, пәйгамбәрбез әйтте, башта булган нәрсәне һәм башны саклау. Аннары пәйгамбәр диде, корсакны һәм аның эчендә булган нәрсәне саклау. Аш казанны бигрәк тә инде шул харам ризыкның керүдән саклау. Аннары пәйгамбәр диде, чын оялу үлемне искә төшерү Һәм бәла-казаларны искә төшерү. Менә кеше теге рәхәт тормышка чыга да, уйлый, менә бу минем тормыш һаман шулай барачак. Мин һаман шундый рәхәт тормышта яшәячәкмен. Квартирам бар, машинам бар, сәламәтлегем бар, бөтен нәрсә бар. Шунда җәмәгать оялу хисләре әзәя башлый. Әгәр дә үлемне искә төшерсә һәм булган бәла-казаларны искә төшерсә, ничек больниста авырып ятканын искә төшерсә, ә менә шунда инде ул шул тормышка бүтән күз белән карый башлый. Һәм дүртенче нәрсә диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шул хәдистә, кем ахирәтне теләсә, кем ахирәткә омтылса, ул бу дөньяның матурлыгын игътибарсыз калдыра. Шул ук квартирларны, шул ук машиналарны, шул ук анда акчаларны, әйе, кирәкле нәрсә. Ләкин булса яхшы, булмаса, кеше бер дә кайгырмый. Аллаһ та биргән нәрсәгә риза булып тора һәм белеп тора, бу әле ахыргы тормыш түгел. Әле безнең ахирәтебез бар. Әле Аллаһ Тәгалә каршында басачакбыз дип, шулай пәйгамбәребез әйтте һәм әйтте, менә шул әйберләрне эшләгән кеше, шул дүрт әйберне эшләгән кеше, менә ул чын оялган кеше булачак ди Аллаһ Тәгалә каршында. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм менә шул сәхабәләргә вәгазьләр сөйләп, безгә дә менә шул насыйхәтләрне, киңәшләрне биреп торды. Һәм инде безгә шул сүзләрне өйрәнеп, белеп, җәмәгать, үзебезнең йөрәкләребезне тикшереп, чистартып, менә шул оялу сыйфатлары безнең шул йөрәгебезнең асыл сыйфаты булып торсын. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръан азим, нафана ва иякум бил аяти.